появится дочь Гузель Уразовой Эллари, которая подготовила шикарную песню. И эта песня, кстати, уже в Инстаграм набрала очень много тысяч просмотров. Ну, насколько я слышал, 300 тысяч просмотров. Более 300 тысяч просмотров. Ну, может быть, уже больше, да. Итак, дамы и господа, встречайте Эллари Хакимова на сцене Государственного Кремлевского дворца. Дуслар Коршаловс. Эллари Хакимова. Ильдар Хакимов, Гузель Уразова, кызы Эллари Хакимова. Ой, қызым шоқадар бұл қылған юбы деді.
Şundan senin çıkışın elbette bizim için dolkunlandırgıç. Kızım, ben seni bir yaratam. Bexetli bol. Şunday matur bol, görkem bol. Sen birinci tapkır sahnede basıp Kreml sahnesinde jırladın. Şuna göre şu kadar tamaşaçılar sana kul çaptı. Sen bexetli kişi. Dostlar, güçlü itib alkışlayık Ali, güçlü, birdem, tatlı, matur, gaile. Güzel Urazova, İlder Hakimov gailesi, hem indolardan Ali tağın iki balaları, Samir hem Kamile bugün Kazan'dan sizge zor selamlar jiberdiler. Kutlayın seni Elvari'cinin bana. Әлігіне туған кібіге. Міне 14 yıl өтіп те кеткен достар. Шуңа күрә балаларыбыз исән сау булсыннар. Иң мөһиме шул. Бездән дә яхшырак булсыннар. Безне сөендереп яшәсеннәр. Барчагызның балаларыгыз исән сау булып, таза сау булып, балаларның, оныкларының туйларында җырлап бирергә булсын барыбызга да. Рахмат, Амин. достар. Рахмет, Москва. Elleri Hakimova. Рәхмәт, Мәскәү. Ни дулкынланды инде балам. Хәзер инде балалар турында җырлагач, минем балалар менә торганнар иде. Менә сез туган минем янга. Кремль сәхнәсе сезне көтә, балаларым. Тормышы безнең яме. Кызларым ди буларым ди. Яши хәрәтияне. Кызларым ди буларым ди. Яши хәрәтияне. Бергәләп Мәскәүгә. Худаемна. Үләгән сөйдү. Имас газиз бала. Güzel Urazova! Ярты сағат Балалар! Һәм балалар әлбәттә. Ярты сәгать
боимся, потому что здесь так положено. Ну, теперь Ну все, bular sening bilan qaytayinda hozir barisi-da. селфие. Ага. Достар, уялып отырмағыз, мінегіз, емейсіз. Сағындым сізді барығызды да. Ай, hozir to'xta, 77 ona ota tushirib ilgirsin bolalarni fotoga. Барысы да yaxshi. Rahmat, Begzur bolalarni sahnadan endi zalga uzatamiz do'stlar. Zata barma do'stay, zata barma, Мәскәүләр бит сезне көтәләр. Yo'qlaylar bit hozir bolalar. Йокламыйлар. Минем балалар гомумән йокламый торган булдылар алар. И кояш менеп килә. Тоже фото төшергән. Әйдә. Өлгерәсеңме? Ай, biz bunda ertangi 5ga xatli, нормально. Әйе, көтеп торырлар. 15 елга бер тапкыр. Болды, рәхмәт дуслар. Гүзәл Уразова. Люблю вас, друзья. Кто не понимает безне? Кулыгызны күтәрегез. Бер кеше юк. Почему же Максим руку Ha, поднимал? Максим, син багып. Бер кеше бөтен Кремльгә. Ну нормально, мен аның құлағына тәрҗемә ясап торамын. Ярар. Гүзәл, сен бездән китәргә ашыкмалы. Буквально пару минут назад мы показали номер на экране, на который вы могли отправлять свои смс. И за пару минут у нас уже столько сообщений пришло, поэтому